Hey, selam dostlar. Benim sizge yangi rubrika taqdim etasım kele. Tik әлеге аңа исемен уйлап тапмадым. Бәлки сез булышырсыз, а? Әлеге рубрика кысаларында мин сезне дөнья ачышлары белән, кызыклы хәлләр белән, кызыклы яңалыклар белән таныштырып барачакмын. Әгәр дә сез әлеге рубрикага исем табырга булышасыз икән, мин сезнең карточкагызга 5000 сум күләмендә акча салмаячакмын. Инде бик күп итеп рәхмәт әйтермен. Киттек, сезнең белән мин Илназ Кызыкмазак һәм бүген безнең яңа рубриканың беренче чыгарылышы. Беренче яңалык, бәлки аны ачыш дип әйтсәк дөресрәк булыр, миңа бик кызык булып тоелды. Исегездә тотыгыз. Кызык, смешно, кызыклы, интересно. Бу сезгә кичкенә генә татар телләре буенча мәгълүмат иде. Аризона университеты микробиологы Чарльз Герб аш-су бүлмәсендәге су савытын, ягъни инде кухнядагы раковинаны иң пычрак урыны дип билгеләгән. Галим бик күп тикшерүләр үткәргән һәм менә нәкъ кухнядагы раковинада иң куркыныч микроблар җыелуын ачыклаган. Белмим, бәлки бу аның кухнясында гына шулай булгандыр. Әгәр дә ул өйләнмәгән ир-ат булса, бу бик мөмкин хәл. Бәлки Америкада кухняның чисталыгына артык зур игътибар бирмиләрдер. Бик күп төрле акланулар уйлап табасы килә. Тик инде кухняның өйдәге иң пычрак урын булуына ышанасым килми минем. Ничек инде раковинада унитазга яки идәнгә караганда күбрәк микроблар була ала? Дуслар, Чарльз Гербның әлеге ачылышы дөреслеккә туры киләме? Үзегезнең фикерләрегезне астка комментарийга языгыз әле. Миңа бик кызык. Бу атнаның сөенечле яңалыгы инде Советлар Союзының халык артисты Шәүкәт Бектимеров исеме Казандагы бер урамга биреләчәге билгеле булды. Шәүкәт абый 100дән артык рольдә уйнаган булса да, шәхсән минем өчен аның иң истә калган роле Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендәге Әлмәндәр роле. Aldarga kirek ecelini. Aldar sana. Bula, aldap bula. Bana silap kursatayım mı? Tanla. Bana sana zer gile, evet. Korkatkan bula. Esin ser vermeysen. Allah karga diyken, oy asıl kış kungan jirin koysılay imende. Sin başın isende minimedem başkayıma hasret kilgendey. Достар, сезнең өчен дә шулаймы ул? Тапшырының беренче чыгарылышын мөлаем, ягымлы, кыскасы, мимимишный ролик белән тәмамлыйсы килә. Вакыт эчендә бөтен интернетка таралды. Карагыз әле сез, ничек итеп тирбәтеп үзенең яңа туган баласын йоклата бит ул. Әлеге роликны караганнан соң Илнар Сәйфиев башкаруындагы Тал бишектә үстем мин дә сизелмимени бердә җыр искә төшеп китте минем. Ничек җырламасын бишексен талларынан үрдә, Тал бишектә үстем мин дә сизелмимени бердә. Дуслар, инде сезнең дә яныгызда һәр вакыт шулай яратып, сезне тирбәтеп йоклатучы якын кешеләрегез булсын дигән теләк белән сау булашам. Мин Илназ Кызыкмазак. Сау булыгыз. Пока-пока. Беренче яңалык, бәлки аны ачыш дип әйтсәк дөресрәк тә булыр. Миңа бик кызыклы булып. Беренче яңалык, бәлки аны ачыш дип әйтсәк дөресрәк тә булыр. Миңа бик кызыклы булып. Аризона университеты микробиологы Чарльз Герб аш-су Аризона университеты микробиологы Патрон мин тавышын. Университетын сүз әйтеп булмый кара. Аризона университеты ветеранов обратились люди, пожилые люди, ветеринары. Тик әлеге ашык. Ничек инде раковинада идәнгә, Ничек инде раковинада Шушалар кирәк. Пипес авырҗынлы бу. Ничек мин университетта яшәп башладым. Әлеге роликны караганнан соң Илнар Сәйфиев башкаруындагы
Тал бишекте үстім менде, сезілемей мені бірде деген жер еске түсіп кетті мені. Мен де олай матыр деп жерлей бермеймін, шоңа күрә ашыламағыз. Сіздің де сол жер еске түскен боларға тиіш. Не үшін болды ма?